Эфирда Татарстан хабарлары программасы, студияда Фәнис Камал хайырлы кич, хәзер булачак темалар турында. Һөнәри бәйрәмнәр алдыннан өрі яңа машина. Ішкі эшләр министрлыгы хезмәткәрләре бәйрәмне нинди күрсәткечләр белән каршы ала һәм яңа машиналар кайларга китәчәк. Гөлназ Сайфетдинова. Грипп юк, әмма авыручылар саны арта. В республике зарегистрировано 58 случаев новой коронавирусной инфекции. Тест нәтиҗәләренә ышанырга мөмкинме һәм мәҗбүри вакцинацияләү очраклары турында кайда хәбәр итәргә? Рәмзилә Гафиятуллина сөйләр. Җәяүлеләргә ирек, велосипедчыларга юл. Бүген светофорлар бик поток өчен эшләми. Акыллы светофорлар шунда кирәк инде. Азанда транспорт һәм җәяүлеләр юлын ничек үзгәртергә җыеналар. Айзат Шаймарданов белеште. Колонка акча сорый. Казан шәһәре буенча ул бердән-бер колонка бүгенге көндә. Казан урамнарының берсендә заманча колонка куйганнар. Ни өчен ул түләүле? Илгиз Шәкүров белеп кайтты. Иртәгә Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре көне, бүген президент монда эшләүчеләргә машина ачкычлары тапшырды. Аларны барлык район хезмәткәрләре ала. Республикада хәзерге тоттырыклылык сезнең хезмәт нәтиҗәсе ди Рөстәм Миннеханов. Машина, мотоцикллар, җәмәгать тәртибен саклау һәм җинаятьчелеккә каршы туру республика программасы һәм юл хәрәкәте куркынычсызлыгы федераль программасы буенча кайта. Тантанадан Гөлназ Сайфетдинова. Здравствуйте, товарищи! ЮХИДИ патруль пост хезмәте участок полициясы хезмәткәрләре Рөстәм Миннеханов аларны сәламләп рәхмәтен җиткерә. Бүген республиканың тотрыклылыгы һәм үсештә булуында сезнең хезмәтегезнең өлеше зур ди президент. Сегодня Республика Татарстан один из лидеров среди регионов нашей страны и, конечно же, наше Министерство внутренних дел по многим показателям является образцом. И это очень кропотливая каждодневная работа, которую вы выполняете. Сезне киләчәк һөнәри бәйрәмегез белән котлыйм. Эчке эшләр министрлыгы хезмәткәрләре көне алдыннан яңа машиналар тапшыру Татарстанда традициягә әйләнде. Хорошими результатами. Чираттагы бәйрәмгә яхшы нәтиҗә белән керәбез. Ел катлаулы булды. Карантин чараларына күп көҗәлеп ителде. Республикадагы криминаль хәлнең катлаулануына юл куймадык. Айруча авыр җинаятлар. Сәламәтлеккә зыян салу, урлау, талау, фатир басу, урам җинаятьчелеге кими бара. Алар арасында ачыкланмаган җинаятлар аз. Республика һәм федераль дәрәҗәдә куелган җитди максатлар бар. Шуларның берсе юлларда һәлакәтләр санын киметү. Инде быел эш күрсәткеч буенча кимү булуын билгеләп үтә министр. Тагын да яхшырак күрсәткечләр булсын өчен яңа машиналар алдылар. 88 машина бүген республика буйлап хезмәткә тарала. УАЗ патриотлар патруль пост хезмәтенә, Нива участок полициясенә, ЮХИДИ өчен җиңел машиналар. Нива бик әйбәт машина инде ул йөрергә авыл җирләрендә. 6 елдан артык участок полициясы хезмәткәре булып эшләүче Рамил Әхмәтшин да Ютазыга яңа машинада кайтып китә. Бик кирәк инде ул менә Ютазы районы. Зур бит инде ул менә минем 10 авыл получается бар инде. И 30 километр йөрим инде менә. Бер авыл башыннан икенче авыл башына. Полиция машиналары хәзер ничек җиһазландырылуын Рөстәм Миннеханов үзе карап чыкты. Хорошая машина. Вот здесь полностью оснащение, которое у нас есть. Это вот укладки тоже за счет федерального центра, ну, то есть большие аптечки. Это для тренировки, это дорожный рейк, сразу смотреть. То есть у нас приборы для тренировки, все есть сразу абсолютно. Полиция хезмәткә бирелгән мотоциклларның мөмкинлеге һәм хезмәткәрләргә тегелгән яңа костюмнарның өстенлеге белән дә таныштырдылар. Яңа транспорт федераль һәм республика программалары буенча алына. Гөлназ Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Яңа Гасыр каналы. Башка яңалыклар белән дәвам итәбез. Татарстанда тагын 58 кешедә коронавирус ачыкланган. Соңгы 2 атнада бу иң зур күрсәткеч. Авыручыларның күбесе Казаннан. Ковид диагнозы башкалада 34 кешегә куелган дип хәбәр итә оператив штаб. Россиядә узган тәүлектә 22 меңгә якын яңа очрак турында билгеле булды. Пандемия башыннан мондый саннарның булганы юк иде әле. Төбәкләр арасында иң күп авыручылар Мәскәүдә 7 меңгә якын кеше, Санкт-Петербургта 1403, Түбән Новгород өлкәсендә 411, Самарада 191 очрак. Башкортстанда вирусны 106 кеше иярткән, Чувашиядә исә 70.
Татарстанда коронавируска миллионнан артык тест ясалган. Шул исәптән 7000-гә якыны узган тәүлектә. Даими тикшерү авыручыларны күбрәк ачыкларга мөмкинлек бирә. Хәзер тәүлек эчендә саннар 0,7%-ка арткан. Көзге чорда бу иң зур күрсәткечләрнең берсе. Тест нәтиҗәләренә 100% ышанырга мөмкинме? Һәм ни өчен кайберәүләр аны ясаудан баш тартасың? Бу һәм башка сорауларга җавап Рәмзилә Гафиятуллина материалында. Гриппа на сегодня нет. Республикага грипп әле килеп җитмәгән, аның каравы коронавируслар саны арта. Татарстанда тәүлеклек артым 0,7%. Чагыштыру өчен әле 2 атналык кенә 0,5% иде. Диагноз ПЦР тест нәтиҗәсе буенча куела. Аны бездә миллионнан артык тапкыр ясаганнар. Бу эш белән дәүләтнеке булган 14 һәм 5 шәхси оешма шөгыльләнә. Реестрга аларны иләк ашагына уздырып үткәрәләр. Шуңа да ялгышу очраклары ихтималы бик аз диләр Роспотребнадзорда. Обязательно должен быть забор. Ялгышулар тестны дөрес алмау аркасында гына булырга мөмкин. Әйтик, аны борыннан да, тамактан да алу мәҗбүри. Материалны лабораториягә илткәндә дә хилафлыклар китүе ихтимал. Моңа кадәр Россиянең сәламәтлек саклау министрлыгы 30-40% очракта тестларның ялган тискәре нәтиҗә күрсәтүе турында хәбәр иткән иде. Читтән кайтучыларны аэропортларда тикшерәләр. Тик соңгы арада моннан баш тартучылар яки тест нәтиҗәсен дәүләт хезмәтләре порталына элмәүчеләр дә бар. Кем белмәдем, кем акча юк ди. Ковидка каршы вакцина буенча да төрле имеш-мимешләр йөри. Әйтик, социаль челтәрләрдә, даруханәләрдә эшләүчеләргә аны мәҗбүри ясыйлар дигән ялган сүз таралган. Прививаться против ковида сотрудниками Роспотребнадзора этого нет. Без берәүне дә ковидка каршы вакцина ясатырга мәҗбүриләмибез. Әгәр дә анда очраклар булган икән, кайсы даруханәдә кем тарафыннан, барысын да безгә хәбәр итегез. Тикшерербез. Ковидлыларны тернәкләндерү пульмонологлар җилкәсенә төшә дигән сүзне дә сәламәтлек саклау министрлыгындагылар кире какты. Дөрес, соңгы арада әлеге белгечләргә эш арткан. Лечение пациентов с ковидом. Ковидлыларны дәвалауга төрле тармак белгечләре җәлеп ителә. Терапевты да, пульмонологы да, башкасы да кирәк. Пульмонолог тар белгеч, аларга гына исәп тотсак, кая гына табиб табып бетерәсең. Мәктәп яны лагерьларында каникуллар тыныч үткән, авыручылар теркәлми. Әмма уку йортларында ковидлылар очрап тора. Уку елы башыннан коронавирус 69 укытучы, 34 укучы һәм 31 студентта табылган. Рәмзилә Гафиятуллина, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Хәзер булган шикләүләргә бәйле рәвештә эшмәкәрләр арасында аңлату эшләре алып барырга. Бүген Рөстәм Миннеханов эшмәкәрләр хукукын яклау буенча вәкилгә шундый бурыч куйды. Бүген бу хакта республика штабында сөйләштеләр. Фәрит Габдулганиев билгеләп үткәнчә, бүген аңа эшмәкәрләрдән күп мөрәҗәгать килә. Алар кабаты кырыс шикләүләр кертелүдән курка. Әмма Ләйлә Фазлыева якын киләчәктә өстәмә шикләүләр кертелмәячәге хакында белдерде. Шул вакытта коронавируска бәйле вазгыять киеренке ди ул. Шуңа бизнес вәкилләренә Роспотребнадзор таләпләрен төгәл үтәү бурычы куелды. Бу битлек кию, температура үлчәү һәм авыру билгеләре булган хезмәткәрләрне өйләренә кайтарып җибәрү. Казан рестораннары төнлә эшләүне тыю урынына QR-кодлар кертергә тәкъдим итте. Алар бу мөрәҗәгатен Рөстәм Миннехановка юллый. Татарстанда Мәскәү тәҗрибәсен кулланачаклармы? Бу хакта Реальное время интернет газетасында укыгыз. Федераль хөкүмәттә безнекеләр күбәергә мөмкин. Илнең премьер-министры Михаил Мишустин Дәүләт Думасына Россиянең төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык министры вазифасына кандидат итеп Ирек Файзуллинны тәкъдим итте. Элеккеге министр Владимир Якушев Россия президентының Урал федераль округындагы тулы вәкаләтле вәкиле итеп билгеләнде. Ирек Файзуллин кандидатурасы тәкъдим ителү буенча бүген вице-премьер Марат Хоснуллин да үз фикерен җиткерде. Ул Ирек Файзуллинны бу вазифага лаеклы дип атый. Ул төбәк дәрәҗәсендә дә, федераль дәрәҗәдә дә эш тәҗрибәсе зур булган профессионал. Аның җитәкчелегендә төзелеш министрлыгы тармак алдында торган бурычларны тиз һәм сыйфатлы итеп башкара алачагына ышанам ди ул. Бүген Россия Дәүләт Думасының профильле комитетлары төзелеш министрлыгы башлыгы вазифасына Ирек Файзуллин кандидатурасын хуплады. Иртәгә узачак пленар утырышта депутатлар бу тәкъдимне караячак дип көтелә. Казан велосипедчылары Горький паркыннан Казан кирмәненә кадәр үз юлларыннан йөри алачак. Җәяүләргә сукмаклар киңәя, транспорт өчен 19 яңа проект эшләнгән. Бүген Казан мэриясендә башкала юлларын ничек яңартачакларын да игълан иттеләр. Хәзер шәһәр үзәгеннән сәгатенә 11,000 машина уза. Ул елдан-ел артачак. Шуңа күрә хәрәкәтне алдан ук җайланмакчылар. Нәтиҗәдә машина хуҗаларына да, җәяүләргә дә уңай булырга тиеш. Велопрокат бар, әмма вело юл юк, әлеге зур Кызыл урамында. Инде киләсе елда Ирек мәйданыннан Горький паркына кадәр махсус велосипед юлы сузачаклар. Һәм шуның нәтиҗәсендә Горький паркыннан алып Казан кирмәненә кадәр велосипед юлы узачак дигән сүз.
Велосипедчылар гына түгел, машина йөртүчеләр өчен дә сөйнечле хәбәр бар. Казанда юллар салу буенча 19 яңа проект эшләнгән. Алар трак комплекслар аша узачак. Хәзер Казан түрәләре Елга портыннан Киров дамбасына кадәр юл торышын тикшерә. Начавшейся недавно работе над концепцией развития территории грузового речного порта. Күптән түгел елга йөк порты тирәсен үстерү концепциясе нигезендә транспорт юлы моделе эшләнде. Шуның нигезендә җәяүлеләр, җәмәгать транспорты һәм велосипедчылар өчен тәкъдимнәр яздык. Хәзер Рөстәм Миңнеханов күрсәтмәсе буенча Киров дамбасыннан Елга порты территориясен тикшерәбез. Казанда транспорт юлының яхшыра баруын без быел 1000 еллык мәйданы каршындагы катлаулы юл участогын төзекләндерүдән дә күрдек. Уң як булак һәм профсоюз урамнары киселешен үзгәрттеләр. Бүген монда ике яктан да машиналар бер-берсенә кумачауламыйча узып китәләр. Монда куелган кебек акыллы светофорларны Казан буйлап урнаштырмакчылар. Бүген светофорлар бик поток өчен эшләми. Менә шунга акыллы светофорлар шунга кирәк инде. Негде нет парковка. Парковкалар җитми. Минем үй янында да бүгенгә кадәр юк. Иртәнге 8-дән кичкә кадәр урыннар табып булмый. Бөҗрә сәүдә үзәге янында җәяүлеләр өчен яңа җир үсте юлы барлыкка киләчәк. КФУның финанс институтыннан Пушкин урамының каршы ягына турга чыгып булачак. Димәк, 300 метр азрак атларга була. Вот неудобно. Выходит здесь, туда надо подниматься, сюда идти. Монда уңайсыз иде, төшеп менеп йөрергә кирәк. Әйе, җәяүлеләр өчен юл ясарга кирәк һәм иң мөһиме анда светофор булсын. Казанда яңа юнәлеш транспорттан күчеп утыру нокталары булдыралар. Алар метро станциясе, вокзаллар, зур юл чатларында барлыкка киләчәк. 2040 елга кадәр шундый 17 урын булыр дип көтелә. Монда кешеләр бер транспорттан икенчесенә бернинди авырлыксыз күчеп утырачак. Заложили в генплан. Без бу урыннарны генераль планга керттек. Барысы да икътисадның торышыннан кризистан тора. Ләкин мондый авырлыклар гомер буе булмаячак. Шуңа да без хәзердән үк план корабыз. Транспорттан күчеп утыру өчен беренче урынны Әбҗәлилов урамында булдырмакчылар. Хәзер аның планын коралар. Моннан Рус, Алман, Швейцариясы дип аталган тарихи яшел зонага җәяүлеләр өчен юл ачылачак. Айза Шаймарданов, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Казан читендәге Татваленко бистәсендә яшәүчеләр юл сала башлаганнар. Хәтерләсәгез, алар җәй уртасында бөтенләй юлсыз калган иде. Шунда ки йөреп гадәтләнгән трассаны астан нефть турбалары үткәнгә һәлакәт булмасын дип ябалар. Без бу турыда беренче репортажда күрсәттек. Менә хәзер юлда ремонт башланган, әмма халыкта яңа сораулар да туа. Алар нәрсә борчый соң? Фәризә Мәҗитова хәбәр итәр. Бер атнайлык сала башлаганнар. Машиналар да, тракторлар 1 минутта туктап тормый. Татваленко бистәсенә таба 2 чакрымга якын арага комлы ташлы катнашма җыялар, киңәйтәләр. Бу бистәдә 40 кеше яши. Без кичекмәстән ярдәм итәргә кирәк булганда, әнә шулай комлы ташлы катнашма салып юл төзибез. 18 октябрьдә бу ел менә шушылай булган. Яңгыр яуса машина гына чыдасын дип теләгәннәр. Моңарчы Татваленко халкының юл белән бернинди проблемасы булмый. Тик җәй күнегелгән 5 минутта тукталышка илтә торган юлны ябалар. Чөнки аның астыннан уза торган нефть трубаларына зыян килергә мөмкин ди Транснефть компаниясе җитәкчелеге. Бу юлдан бөтенләй йөрмәскә тиешләр. Хәзер турба аша 15-20 тонналы төзелеш техникасы йөри. Икеләтә куркыныч хәл. Татваленко халкына икенче юлдан йөрергә тәкъдим итәләр. Ансы Брайт Парк дип аталган торак комплекс аша. Бу юлны төзүче компания үзе салган. Шулай да Татваленкода яшәүчеләргә йөрергә юл булмавын аңлап, үз территорияләреннән хәрәкәтләнергә рөхсәт биргәннәр. На сегодняшний день жители. Бүген монда яшәүчеләр безнең комплекс территориясеннән йөри. Аларга пропуск бирелде. Алар башта без салган асфальттан, аннары менә шушы юлдан йөриләр. Бистәдә 40лап кеше яши. Бу йортларда газ да, су да юк. Күнегелгән юлның җәй көне бөтенләйгә ябылуын алар һаман авыр кичерә. Ник бүлделәр аны, ник биттерделәр аны. Аны бит әйберләр салып ясатырга була ич. Хәзер такси, ашыгыч ярдәм дә шлагбаум янында туктый. Өйгә килеп җитми диләр. Вот сюда вот они доезжают до шлагбаума. А дальше-то они не могут, до остановки только и все. Трак комплексы аша йөрүнендә өнәмиләр. В субботу-воскресенье там на часове, там толпа вообще будет стоять по полчаса. Элек Татваленко бистәсе халкы менә шушы юлдан шәһәргә урман аша йөргән. Анда кышкы бураннарда да юлны кар каплап китми иде диләр. Бу елдан аларга менә шушыннан кыр аша йөрергә туры киләчәк. Монда җил уйный, кышкы бураннарда кар күмеп китсә, кем чистартыр дип кайгыралар. Аны ничек без җиребез ала белмим, кем чистата безнең җоңны.
Бу сорау актуаль, чөнки Бистә үзе Казанның Идел буе районына карый, ә юллары Лаеш районына. Шуңа әлегә аны кем чистартуы билгесез. Ә юлсыз арага таш салырга алыну Бистә халкын тизрәк юллы итү максатыннан. Кыенлыклар булуга карамастан проблема хәл ителә. Бүген торак комплексын төзүче оешма вәкиле әйтүенчә, бюджеттан акча бүленмәсә, алар хәзер таш түшәлгән юлны киләчәктә үз хисапларына асфальтларга мөмкин. Фәрүзә Мәҗитова, Ринат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре программасын карыйсыз, алдагы минутларда. Казан үзәгендә каз өмәсе. Яңа елны Сабан туйны көтеп алган шикелле, без менә бу каз өмәсендә көтеп алабыз. Бәйрәм кыймагын Айгөл Бәдретдинова да татып барады. Бозны эретерлек уста хәрәкәт. Азы, я думаю, остались. И если сейчас встать на коньки, точно поеду. Казанда узышы ил күләмендәге фигуралы шоу ярышларын Илдар Сафиуллин да күреп кайтты. Бүген телевидение дөньясы зур югалту кичерә. Без хезмәттәшебез телережиссер Илсур Садыковны соңгы юлга озаттык. Ул бу көннәрдә быелның куркыныч авыру белән көрәште, әмма аны җиңә алмады. Илсур абыйга нибары 56 яшь иде, уртак планнарда тормышка ашмаган өр-яңа тапшырулар, иҗади проектлар калды. Телевидениегә ул 90-нчы еллар башында килә, аңа бар гомерен багышлый. Безнең күңелләрдә үтә дә җаваплы, бик ышанычлы, зыялы шәхес булып калачак. Йөзләгән туры эфир, концерт, тапшыру пульт артында утырган режиссер турында хезмәттәшләренең якты хатирәләре. Аның турында үткән вакытта сөйләү бик катлаулы. Әле менә күптән түгел генә тапшырулар әзерләп, бергә эшләп җирдек. Профессионал буларак ул таләпчән, эрудированный бик көчле режиссер иде. Универсал дип әйтгәндә режиссерларның берсе, ягъни ул әдәби, музыкаль тапшыруларда да эшли алды, мәгълүмати тапшыруларында да эшләде. Ул менә ничектер шаулап, кычкырып йөрмәде. Тыныч кына үзенең эшен башкарды. Якын дусларымның берсе, беренчедән 37 ел элек танышкан идек. Иде дип тә әйтәсе килми, беләсезме? Ышанычлы дус, ышанычлы әти түгел, хезмәтендә дә түгел, җиренә җиткезеп башкаручы кеше иде. Турдан-тур эфир ул самолет белән идарә иткән шикелле. Анда беренче пилот алып баручы булса, икенче пилот режиссер һәм аның белән менә ышанычлы, ул менә шул кадәр аңа ышанып, курыкмыйча эфирга чыга идек. Караоке батл тапшыруында бергә эшләгән идек. Мен алып барып, ул режиссер иде. Ул тәҗрибәле режиссер, эшләргә дә өйрәтте. Һәм шуның белән бер рәттән яшь булума карамастан ниндидер минем теләкләрем дә исәпкә ала иде. Илсур абый шәхес иде ул, профессионал, аның кебекләр турында кремень диләр. Тормышта һәр нәрсәгә үз карашы, үз фикере булган, тормышны яраткан, ничек кирәк икәнен белгән. Ул менә эшендә дә менә кирәгенчә эшлидер. Шуңа күрә без аңа иң мөһим сәяси проектларны ышанып тапшырадыр. Һәм бер кайчан да анда шикләнгәнебез булмады. Без эшләдек 30 августта Пирамида студиясында тур-турда эфирда. Аның белән бик җиңел, тыныч эшләргә. Бу һәрвакыт дулкынланмыйча эшләде. Менә бөтен дөнья җана, пеше, бер тур эфир. Ул бер кайчан да дулкынланмыйча үз эшен эшләде һәм авыр ситуацияләрдән һәрвакыт җиңүче булып чыкты. Ну, чынлап та профессионал кеше, бик әдәпле, урыны җмакта булсын. Акчасын без түлибез, суын башкалар агыза. Казанда шәхси йортлары белән яшәүчеләрдән еш кына шундый зар ишетергә туры килә. Аларның урамнарындагы су колонкаларыннан теләсә кем су ала. Алай гына да түгел, су сату белән шөгыльләнә торган шәхси оешмаларда йөк машиналары җибәрә диләр. Алар белән ничек көрәшергә соң, башкаларны су белән тәэмин итә торган водоканал оешмасы бу проблеманы үзенчә хәл итмәкче. Алар Казанның бер урамында инде түләүле колонкада урнаштырган. Ринат Җәләлетдинов Казанның Җиләкле урамында үз йорты белән яши. Өенә су кермәгән. 50 елдан артык чиләк күтәреп көн саен колонкага бара. Күптән түгел искесе янында яңасын куйганнар. Яңа колонканы узган айда куйдылар инде, водоканал. Алар үзләре әйттеләр, Казан шәһәре буенча ул бердән-бер колонка бүгенге көндә уңайлы дип булыр дип уйлыйм. Чөнки иске колонкалар алар бит кыш көне ватылалар. Су махсус картаны куйгач кына ага. Картаны водоканал белән килешү төзегәч бирәләр. Андыйлар әлегә 9 кеше генә. Бу өйләренә су кермәгән казанлылар. Мы не пользуемся, потому что у нас центральное водоснабжение.
Без ул колонкага йөрергә җыенмыйбыз, чөнки өйдә су бараны күреп бик аптырадым. Татарстанның төзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалыгы министрлыгы карары нигезендә норматив буенча бер кешегә аена 1200 литр су тиеш. Яңа су колонкасының картасы шул күләмгә исәпләнгән дә. Димәк, суны әрәм-шәрәм итүчеләргә, зур савытларга тутырып аны читкә алып китүчеләргә дә бу мөмкинлек ябыла. Якын тирәдә яшәүчеләр сүзләренчә, бушлай вакытта колонкадан су алырга йөк машиналары да туктый торган була. Җәен чират җыела диләр. Безнең күз алдында гына да 2 кеше 19 литрлы савытлар күтәреп килде. Деревня беру. Деревня? Деревня, да. У нас там плохая вода. А часто так набираете сюда, ходите? Ну, раз в неделю. Ишерга, Кулжурга, стирать. Водоканалда яңа су колонкасын сынап карау өчен куйдык диләр. Суга бәя артмый да, кимеми дә. Аена 25 сум. Слово платная колонка. Колонка түләүле булачак дигән сүз белән килешмим. Бушлай колонкалар гомумән юк ул. Һәр колонка өчен якын тирәдә яшәүчеләр түли бит. Теләгән һәр кеше куллана. Хәзер исә хәл үзгәрәчәк. Кем түли, суны шул гына ала. Совет заманынан калган мондый кыюлардан теләге булган һәр кеше үзенә күпме кирәк шул кадәр су ала иде. Әмма хәзер андый иске кыюларны мондый яңаларына алыштырган чиракта кулында махсус картасы булмаган кеше бер тамчы суда ала алмаячак. Пластик җайланма кышны уңышлы чыкса, Казанда булган барлык су колонкаларын шундыйларга алыштырмакчылар. Башкалада алар 150ләп. Илгиз Шәкүров, Ренат Сафин, Яңа Гасыр каналы. Бүгін Қазанның Иске Татар бистәсендә Каз өмәсе юласын үткәрделәр, Каз эшкәртәләр, җырлыйлар, бийләр, гырыф-гадәтләрне күрсәтәләр. Казан халкы гына түгел, туристлар да туктап карап торды. Кайберләре үзләре дә өмәгә кушылды. Казан үзәгендәге авыл мөхитен күреп, миш кыймагын Айгөл Бәдретдинова да татып карады. Kazları şunun kadar simiz. Hatta yürü de olmuş. Geçip gite. Иске Татар бистәсе бүген Каз өмәсен үткәргән авыл йорты ишек алдын хәтерләтте. Йортка яшьләр җыела, уен-көлке такмаклар аралаш Каз эшкәртүгә әзерләнәләр. Элек-электән бу юлага бөтен авыл белән бергә тотынганнар. Мамыгын мендәргә, итен кышка каклыйлар. Каз өмәсе җир биюсез узмый. Бүген бәйрәмгә казанлылар да кушылды. Безнең яшьләребез белергә тиеш. Ничек итеп әби-бабаларыбыз Каз асраганнар, ни өчен асраганнар. Анда бит әле аның мамыгыннан бирнәләр ясаганнар яшь парларга. Бәйрәм күрке инде ул әлбәттә Каз майы белән майланган кыймаклар, шулай бит булар пиштә пешкәнме? Пиштә пешкән. Әйдәгез тәмле булсын. Аннан булырга тиеш корочкасы золотистый. Шул вакытта пешкән була инде. Әйе. Рецепты белән уртаклаштылар, тамашачыларны да сыйладылар. Бәйрәм кунаклары шулай ук Каз каклау тәртибе белән танышты. Верх татарстанской нашей кулинарии – это вяленый гусь. Каклаган Каз ул Татарстан ашсу усталыгының йөзек кашы. Мондай тәмле ризыкны сез башка бер кайда да тотып карый алмассыз. Каклаган Казны башка төбәк шәһәрләрдән дә алып кайта әле дип яратып сорыйлар. Каз өмәсе йоласын Иске Татар бистәсендә инде 3нче ел рәттән оештыралар. Ул гырыф-гадәтләребезне искә төшерә, татарның милли үрнәкләре, бәйрәмнәре белән таныштыра, туристларны җәлеп итә. Я из Башкортостана. Мин Башкортстаннан, безнең традицияләр охшаш. Шуңа күрә Казанда ничек Каз өмәсе үтүен күрәсем килде. Чагыштыру өчен бик кызыклы, матур оештырылган. Элек Каз юл кылганда без бик üşидерик бит. Чөнки мунча янына җыелып утыралар скамейкаларга. Üşегәннән соң чәй эчәргә чакыралар, тиз генә җылынып чыгар өчен. Шуңа бу кыймактан да тәмле бер булмагандыр инде ул вакытта. Кемдер бала чагын искә төшерде, кемдер Каз өмәсен әле беренче күрә. Бәйрәм татарларны да, русларны да, башка милләт вәкилләрен дә берләштерде. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда фигуралы шоу буенча бөтен Россия күләмендәге ярышлар башланды. Идел дип исемләнгән ярыш ел сайын иң көчле спортчыларны җыя. Быел бу спорт чарасының ярты гасырлык юбилее дөньяга танылган спортчылар арасында Татарстаннан 7 вәкил катнаша. Спорт сараенда буздан ут чыгарырлык фигуралы шоучылар ярышын Илдар Софиуллин да карап кайтты. Фигурлашучылар өчен ярышның иң дулкынландыргыч мизгелләре менә шушы махсус юлдан башлана. Берничә адым ясаганда фикер тупларга, тынычланырга кирәк һәм халык алдына чыгарга. Дөрес, быелгы ярышта саклык чаралары белән бәйле тамашачылар бик аз. Шулай да алар Россиянең төрле шәһәрләреннән килгән. Один из иң мавыктыргыч спорт төрләренең берсе, ул матурлыкны күрергә өйрәтә. Бу бик данлыклы ярыш. Турнирга 50 ел. Казанда көчле команда, моннан күп кенә чемпионнар чыккан. Киләчәктә дә Казанда шундый зур казанышларның булуын телим. Быел фигурлашу буенча халыкара ярышлар оештырылмый, шуңа бөтен игътибар ил ичендәге турнирларга. Бирдә Европа чемпионы Ленка Старная белән данлыклы Александр Трусова да бузга чыга. Татарстанда да талантлы спортчылар бар.
Чаллы егете Әмир Хабетдиновны Россия тренер Алексей Мишин Мәскәүгә чакырган һәм улында бер ай осталыкны арттырып кайткан. Таләпләр дә, дәрәҗә дә бөтенләй икенче төрле ия спортчы. Көчле һәм дубль сикерүләрем аңа бик ошады, әмма Алексей Мишин тагын да катлаулырак алымнарны үзләштереп, эшле аксель ясавымны тели. Камилла Вәлиеваның Татарстан командасына җәлеп итү нияте бар. Гомумән бездә тәрбияләнгән спортчылар кайда гына булсалар да, алар безнең горурлыгыбыз ди спорт министры Владимир Леонов. Сүз уңайыннан ул үзе дә булачакта фигурлы шоу белән шөгыльләнгән. Если сейчас встать на коньки, точно поеду. Тимер аякка бассам рәхәтләнеп шуа алам, барсы да хәтердә. Мондый спорт төрләре белән кичкенәдән үк шөгыльләнә башлыйлар. Казандагы ярыш 12 ноябрьгә кадәр дәвам итә. Талантлы спортчыларның чыгышыннан соң яшьләрне спорт түгәрәкләренә көтеп калалар. Кем белә, Алина Захитовага алмаш, бәлки нәкъ менә моннан чыгар. Самым главным итогом этих состязаний будут не... Монда иң мөһиме медальләр яулау түгел дип уйлыйм. Ярыш төгәлләнеп берничә көннән соң балалар фигуралы шоу түгәрәкләренә килеп бозда беренче адымнарын ясаса, менә шул зур нәтиҗә булачак. Әлеге төр белән мавыгучылар өчен мөмкинлекләр тагын да арта. 2022 елда Казанда фигурлы шоу үзәге барлыкка килергә тиеш. Илдар Сафиуллин, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Бүгенге менә шундый хәбәрләр иде. Сәламәт булыгыз. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Даниэл Мастер белән бергә бар якларын да исәпкә алып, җиренә җиткереп эшләнелгән аш бүлмәсе ясагыз. Кухняның 3D проекты китереп бирү һәм урнаштыру бүләккә. Казан шәһәр Восстание урамы 23-нче йорт, телефон 2 167 166. Даниэл Мастерга һәр клиенты кадерле. Яндекс Погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда төн буе яуган ваккар иртәнгә көчәя, бары тик төштән соң гына туктый. Республикабызда ял көннәрендә үтеп кергән салкын атмосфера фронты саклана. Ул һава шартларын берникадәр үзгәртә, температура бераз төшә. Төньяк чыгышта -1 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста иртән карлы яңгыр, аннары төшкә кадәр кар явы көтелә. Тотрыксыз температура тәэсирендә төнге сәгатьләрдә юлларда 2-3 мм бозлавы көтелә, игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта һава шартлары бераз үзгәрә, көче җил тына, температура берничә градуска төшә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәледә көн буе яуган кар кичкә таба туктый, температура төнләдә, көндездә минус саклана. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта алмашынучан болытлы һава, кар явачак дип фаразлый синоптиклар. Ноябрьдә төнлә күктә йолдызлар күренсә, икенче көнне салкын һәм аяз була диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Доктор Оц федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 39 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә башыда кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юлыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар давалый. Бүсер үз урынына кире урнаша. Авырту бетә. Отышлы бәядән доктор Остта давалан. Что, накипело? Да нет. Забудьте о накипи. Гейзер Макс работает в 6 раз дольше обычных фильтров. Гейзер Макс фильтры суны йомшарту өчен кулланыла. Ул гадәти фильтрларга караганда суны юшкыныннан 6 тапкырга яхшырак чистарта. Чистартылган суда табигый минераллар һәм файдалы микроэлементлар кальций, магний, калий саклана. Казанда кар явачак 2 градуска кадәр җылы. Төньяк көнбатыштан уртача тизлектә җил, урыны белән көчәя. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 750 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 77%. Җирнең магнит кара тыныч. Митсуда газ мичләренең Татарстандагы рәсми дилеры Сервис Плюс компаниясе тавышсыз эшли торган ышанычлы котеллар тәкъдим итә. Куркынычсыз, озак хезмәт итә торган газ миче кирәк булса, 8 800 201 0707 номерына шалтыратып белешегез. Наступили холода, но ваш котел не греет? Проблему решит газовый котел Митсуда. Тихий, безопасный, надежный. Согреет ваш дом и сделает уютным. Действует рассрочка, а также замена устаревшего газового котла на новый. Котлы Митсуда от официального представителя в Республике Татарстан компании Сервис Плюс. 8 800 201 0707.